Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге вакыйгалар турында кыскача. Бердәмлектә көч Лисичанск һәм Рубежный халкына мәрхәмәт йөген озаттык. Каз өмәсе Мөслим бизәге. Мөслимдә өченче мәртәбә фестиваль үтте. Һәр бала үз ризыгы белән туа. Күп балалы гаиләләрдә бәби ашлары гөрли. 24-25 ноябрь көннәрендә Мөслимдә 3нче Бөтенроссия Каз өмәсе фестивале узды. Фестивальдә республика районнарыннан гына түгел, башка өлкә һәм республикалардан да вәкилләр бар иде. Спорткомплекска аяк басу белән кунакларыбыз җыр-моң дөньясына килеп керделәр. Биредә алар гармунчылар ансамбленә кушылып биеделәр, күңел ачтылар. Комплексның олы залында кунаклар хозурына тәкъдим ителгән театральләштерелгән тамаша һәркемнең күңеленә хуш килде. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Татар милләтенә борынгы ата-бабаларыбызның калган каз өмәсе, өмә сүзе монда бигрәк тә үз оешу, үз укмашу, хезмәт кую, менә татар милләте өмәсен җыю. Һәм бу Сабантуйдан кала икенче зур бер бәйрәмебез, йолабыз. Сабантуй татар дөньясына җәй көне алгоритм бирсә һәм татарлыгыбызны уятып җибәрсә, каз өмәсе кыш көне татар милләтенә алгоритм бирә һәм татарлыгыбызны уятып җибәрә. Балачак, бәбкә үләннәре, авыл капкалары, авыл йортлары. Бүген Мөслимдә шулкадәр зур бәйрәм, зур чара хәтерләтә. Күңел әллә кайларга дулкын-дулкын булып кагыла. Бик зур рәхмәт мөслимлеләргә, бик матур итеп оештырылган, бик матур каршы алдыгыз. Бик зур рәхмәт. Мөслим капкалары һәрвакыт минем зурларыма ачык булса, мин Мөслимне онытачагым юк дигән сүз. Рәхмәт сезгә. Каз өмәсе булгач, каз өмәсен уйладык та, үземнең җырымны язып җибәрдем. Һәм дә безне чакырдылар бик матур дип. Шуңа күрә без беренче тапкыр иптәшем белән Башкирия җиреннән килеп, менә монда Татарстанда, Мөслимдә булуыбызга бик шатбыз. Залда шулай ук каз канаты, каз мамыгыннан төрле сувенирлар, картиналар эшләү буенча мастер-класслар да оештырылган иде. Теләгән кунакларыбыз үзләре дә мастер-классларда катнаштылар, истәлеккә фотога да төштеләр. Ел саен катнашабыз фестивальдә, каз өмәсендә. Үзебез күргәнчә эшлибез, катнашабыз. В любом случае без эшмәкәрләр, кем шөгыльләнә казлар белән, җыелышабыз. Без бу каз өмәсе фестивалендә беренче тапкыр катнашабыз. Мин бик шатмын Мөслимгә килүемә. Финалга чыктыгыз дип безгә шалтыраттылар. Менә мин бик зур шатлык белән килдем Мөслимгә. Мөслимне кергәндә үк, Мөслимгә кергәндә үк шундый матур йортлар безне каршы алды. Бик төзек, бик матур. Мөслим миңа бик ошады. Фестивальнең икенче өлеше Кояшлык ял зонасының татар йорты ихатасында узды. Биредә кунакларга каз юу йоласын күрсәттеләр. Шулай ук каз канаты белән төрле бәйгеләр үткәрелде. Җырлы-биюле уеннар уйнатылды. Мичтә пешкән коймакны да һәркем авыз итте. Фестивальнең дәвамы район мәдәният йорты бинасына күчте. Биредә кунакларны рәссамнарның махсус каз өмәсенә иҗат ителгән картиналар күргәзмәсе каршы алды. Мәдәният йортының залында урнашкан тылсымлы энә бәйгесе җиңүчеләренең эшләреннән ясалган күргәзмә дә һәркем таң калды. Каз канатын, мамыгын, майын кулланып җитештерелгән эшләнмәләрнең күплеге һәм төрлелеге каз ите продукцияләре фестивальдә катнашучыларны битараф калдырмады. Мөслим урта мәктәбе, авыл җирлекләре, балалар сәнгать мәктәбе, политехника техникумы тәкъдим иткән эшләнмәләр дә һәркемдә соклану тудырды. Иске Карамалы авыл җирлегенең майда йөздереп пешерелгән төшләре, тәбикмәкләрен дә һәркем авыз итәргә ашыкты. Мөслим каз өмәсе сүз дә юк, ул киләчәкле чара. Чөнки безнең ул каз өмәсе элек-электән үк тә килә. Һәм сүз дә юк, ул шушы чара безнең Мөслимебездә нигез алып, Мөслимебездә аның чәчәк атуы, ул безнең өчен тагын да җылы, тагын да рәхәтлек тудыра, дип әйтик, күңелдә. Казанда яшәгәндә дә без үзебезнең Мөслимебезне йөрәктән чыгармыйбыз. Пропискабыз үзгәрсә дә, башка юл үзгәрсә дә, безнең якташлар җәмгыятендә дә һәм гомумән үзебезнең дә Мөслимебезгә карата һәрвакыт фикерләребез җылы. Безгә менә үзебезнең туган якны искә төшерде. Без үзебез бәләкәй чакта казларны карап йөри идек. Ә хәзер казны менә бәхет итеп һәйкәл эшләгәннәр. Безнең күзгә яшьләр дә мөлдерәп чыга башлады. Менә туган якларны искә төшерде. И бәхет, бәхет дигән сквер, ул бәхет дип килеп чыкты дип уйлыйбыз. Без милләтне саклау турында, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклау турында сөйләшәбез икән. Аның бит ниндидер бер күктән төшкән гаҗәеп бер юлы юк. Ул милләтне саклау 100 төрле, ул 1000 төрле гамәлләрдән торырга тиеш. Һәм менә бүгенге Каз өмәсе фестивале, менә бүгенге халыкның күпләп җыелуы, ул шушы 1000 гамәлнең берсе. Биредә шулай ук тылсымлы энә бәйгесенә дә нәтиҗә ясалды. Җиңүчеләр төрле төбәкләрдән иде. Аларның һәркайсына истәлекле бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Фестивальнең рәсми өлеше Мәдәният йортының концерт залында узды. Чара Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан оештырылган чыгышлар белән үрелеп барды. Чарада катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров сәламләде. Казны үстерәсең икән инде, аны өмәсез берничек тә эшкәртеп булмый. Әмма шуңа күрә каз өмәләре, Аллага шөкер, бездә үтеп тора. Ә инде менә бу чара безгә тагын бер тапкыр күрешергә бик зур матур мөмкинлекләр бирә. Татарның язмышында, халкыбызның йөрәгендә, канында төп йорт, төп нигез мәсьәлә төшенчәсендә дә. Гомумән, аның көндәлек тормышта үз-үзеңне тәэмин итү мәсьәләсе дә. Берничә буын хәрәкәтен берләштергән проект буларак та каз өмәсен без аерым игътибарга алырга булдык. Бөтенроссия каз өмәсе фестивале бәйгесендә катнашу өчен 400дән артык гариза кабул ителгән. 7 номинациядә җиңүчеләр билгеләнгән. Сәхнәгә бер-бер артлы җиңүчеләр күтәрелде. Алар төрле төбәкләрдән булсалар да, аларны милләтебез өчен горурлану, үзебезнең традицияләребез һәм милли йолаларыбызны ярату берләштерә иде. Фәридә Гаянтинова, Динар Нурикинов, Мөслим телевидениесе. Бөтенроссия каз өмәсе фестиваленең икенче көне дә вакыйгаларга мәдәни һәм күңел ачу чараларына бай булды. Бу көнне фестиваль кунаклары Мөслим үзәгендә ял итте. Кунаклар фестивальнең икенче көнендә фермер Ирек Хамадишин җитәкчелегендәге Агролидер кооперативының каз сую һәм эшкәртү цехы белән таныштылар. Шулай ук район үзәгендә зур ярминкә оештырылды. Районыбызда бик еш ярмаркалар уза, ул инде традициягә әйләнеп килә. Халык бик йөри. Монда инде ярмарканың аның халык өчен дә, сатучы өчен дә файдасы бар. Монда арадашчы сату үзәкләре аша сатылмый. Җитештерүче турыдан-туры үзенең продукциясен халыкка тәкъдим итә. Ерак-ерак төбәкләрдән милләттәшләребез килгән. Һәм инде алар Мөслимебез белән зур кызыксынып йөриләр. Һәм инде әлбәттә каз өмәсенең йолаларын, үткәрү тәртипләрен, анда булган казның мөмкинлекләрен өйрәнәләр. Бүгенге бәйрәм төбәкләрдән килгән милләттәшләребез өчен генә түгел, районыбыз халкы өчен дә бәйрәм. Менә күрәсез, бәйрәм гөрли. Һәм инде әлеге бәйрәм халкыбызның шул матур йолаларын, гореф-гадәтләрен торгызуга, һөнәрчелеген арттыруга ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Ярминкә мәйданында кунакларны район үзәгендә урнашкан балалар бакчалары коллективлары чәй, коймак һәм башка милли тәм-томнарыбыз белән сыйладылар. Шулай ук каз йолку, канат ясау, канат сыдыру кебек бәйгеләрдә дә теләгән һәркем катнаша алды. Төрле уеннарда да кунакларыбыз күңел ачтылар. Каз өмәсе инде ул безнең канда, ул безнең генетический код дигән бик модный шундый сүзләр бар бит инде, шунда сеңгән. Шуңа күрә ул бит аның төп ул бергә җыелышырга, аралашырга, сөйләшергә, ниндидер киңәш бирү, ниндидер үзеңнең эшеңне бушатырга, шулай бит инде. Ул аның төп сәбәбе шул булгандыр инде. Шуңа ул элек-электән бик матур шундый йолага әйләнеп килгәндер. Һәм без аны булдыра алдык. Без чынлап та аралаштык, бөтен дөнья татары белән аралаштык. Милләргә ни өчен рәхмәт? Алар менә шушы казларны, бу бит район иң күп каз асраучы район. Һәм бит моны халык асрамаса, халык бу эш белән шөгыльләнмәсә, гомумән эшләмәсә, эшчән булмаса, бу әйберне оештырып булмый. Шуңа күрә мөслимиләр сезгә бик зур рәхмәт, исән-сау булыгыз, киләчәктә дә агыбызның кадерен белеп, анда инде ап-ак төстәге казларыбызның йөзе матур итеп хәрәкәттә булуын тәэмин итеп, исән-сау булып яшәргә язсын. Матур җырлар белән үрелеп барган бәйрәм ярминкәсе озак дәвам итте. Ярминкәдәге сату нокталарының күп, товар төрләренең бай булуы да сатып алучыларның күңеленә хуш килде. Мөслимлеләр фестиваль кунаклары белән бергә ял иттеләр, күңел ачтылар. 2 көн дәвам иткән фестивальдә катнашучыларның һәркайсы күңеленә матур хатирәләр һәм истәлекләр тупладылар. Илебезнең төрле төбәкләренә килгән кунаклар Мөслимебезгә тагын бер кат сокланып, милли җанлы һәм татар казларының нәкъ Мөслимдә булуына инанып юлга кузгалдылар. Фәридә Гаянтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе базасында мөгезле эре терлек тотучы фермер хуҗалыклары җитәкчеләре катнашында гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм булдырмау комиссиясе утырышы узды. Җыелышны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Вәлиев алып барды. Әтнә районының Тукай хуҗалыгында бруцеллез авыруы таралу билгеле булган. Бу маллар арасында гына түгел, кешеләргә дә йогу куркынычы булган тиз тарала торган йогышлы авыру. Шул уңайдан җитәкчеләр алдында Татарстан Республикасы Россельхознадзор идарәсе инспекторы Резеда Васенькина чыгыш ясады. Ул авыруның килеп чыгу сәбәпләрен, билгеләрен, аннан саклану чараларын аңлатты. Иң беренче эш итеп фермерларга техниканы дезинфекция барьерлары аша гына кертергә кирәклеген ассызыклады. Татарстан Республикасы махсус хәрби операциясенең беренче көненнән үк хәйрия һәм гуманитар ярдәм күрсәтүдә актив катнашты. Бүгенге көндә иң масштаблы гуманитар проектларның берсе булып Ярдәм янәшә фонды тора. Фонд республика буенча ярдәм кабул итүнең 84 пунктын ачты. Анда битараф булмаган татарстанлылар Лисичанск халкына, шулай ук мобилизацияләнгән ватандашларга кирәкле әйберләр китерә. Ярдәм кабул итү пунктларының берсе Мөслимдә урнашкан. 24 ноябрь көнне район мәдәният йорты каршындагы үзәк мәйданда оештырылган митингта оешма-предприятие коллективлары, райондашларыбыз катнашты. Без бүген хәерле юллар әйтәбез, ләкин иң мөһиме бүген халкыбызның аңлавы, сугыш үткән җирдә, йорт җирсез калган, җимереклек һәм бөтен структура җимерелгән шәһәрне торгызу өстендә безнең республикабыз зур хезмәт куя. Һәм инде менә безнең райондашларыбыз да шушы акциядә үзләренә өлеш кертүләре матур гамәл. Мөслим җирлеге ярдәмчел халкы белән мактаулы. Изге җомга көнендә райондашларыбызның игелек дәфтәренә тагын бер матур гамәл язылды. Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләре халкына гуманитар йөк машинасы озатылды. Ярдәм янәшә республика хәрәкәтенә кушылып, райондашларыбыз булдыра алган кадәр үзләреннән өлеш кертә. Изге күңелле, олы йөрәкле кешеләр генә башкара ала торган эш бу. Без инде быел икенче тапкыр шушы гуманитар грузны алып барабыз. Шушы Лисичанск шәһәренә бөтен район халкы белән җыелган әйберләр. Монда инде бүген стройматериаллар, балаларга кием салым, балаларга шулай ук анда коляскалар, уенчыклар да салучылар булды. Шу район халык җыйган, районның халкы җыйган әйберләр барсы да, шуңа күрә барсы өчен зур рәхмәт. Инде исән-имин йөреп кайтсыннар Лисичанскига. Без инде авылдан да бөтен район белән әйберләр җыйдык, балалар өчен дә бик күп актив катнаштылар. Бик зур рәхмәт әйтәм бар кешегә дә. Инде елларыбыз тыныч булып, исән-имин өйләренә кайтсын егетләребез. Йөк машинасы Бердәм Россия Бөтенроссия сәяси партиясенең Татарстан төбәк бүлеге оештырган гуманитар миссия конвоенда бара. Ярдәм җыюда оешмалар, район халкы, депутатлар, партиянең җирле бүлекчәсе вәкилләре дә катнашты. Гуманитар йөкне әзерләүгә Бердәм Россия фракциясеннән Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Руслан Гаджиев та аерым өлеш кертте. Бу чарада да ул 100 мең сум күләмендә матди ярдәм күрсәтте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим үзәк китапханәсе хезмәткәрләре әниләр көненә багышланган Тормышыбыз бизәге, әниләребез дип аталган әдәби музыкаль кичә оештырды. Кичәгә оныклары, балалары махсус хәрби операциядә катнашучы аналар кунак итеп чакырылды. Алар белән очрашуга Мөслим лицей укучылары һәм лаеклы ялдагы өлкән яшьтәгеләр килде. Әниләр көненә багышланган чараны алып баручы Эльвира Мәгалимова килгән кунакларны кичәнең төп геройлары Гөлсинә Гаязова, Наилә Демидова, Флера Харрасова, Металь Дапсаттарова белән таныштырды. Олы йөрәкле, сабыр, түзем әни әбиләр алар. Инде үзләре дә өлкән яшьтә булуга карамастан, һаман да бала дип җан атып яшиләр. Гөлсинә апаның оныгы үз теләге белән махсус хәрби операциягә барып, бик күп яралыларга медицина ярдәм күрсәтә. Яшь егетләрнең гомерләрен саклап калырга булыша. Минем олы улым Илсур Гаязов Илсур, ның улы безнең шушы Украинада катнашты бит инде үз теләге белән Әлмәттән Артемский шәһәрендә операцияләр ясады, бик күп солдатларга ярдәм итү өчен үз теләге белән. Һәм исән-имин әйләнеп кайтты, Аллага шөкер, үзенең нисен үтәде. Авыр чакларда үзләрен генә калдырмауларына һәрчак хәл белеп, күңелләрен күтәрергә тырышкан җитәкчеләргә рәхмәтләрен белдерделәр әниләр. Без бик зур рәхмәтле, безне искә алып торулары һәм район җитәкчеләренә безне бөтен мероприятиеләргә чакырып, безне алдан күрүләре өчен бик зур рәхмәт. Менә шу чараларны район Бик еш үткәрә, әниләрне хөрмәтли, чәчәк бәйләмнәре биреп, безне хөрмәтләгәне өчен бөтенесенә дә рәхмәт әйтәм. Һәм балалар исән-имин йөреп кайтсыннар инде, бөтенесе дә сугышлар бетсен. Һәрберсенең язмышы үзенчәлекле, һәркайсы баласы, оныгы өчен ут йотып яши. Балаларының язмышын сөйләгәндә дә, тавышлары өзелеп, күзләрен яшь пәрдәсе каплады. Күңелем тула, сөйли алмыйм. Районыбызның волонтеры, Метрәй авылы егете Рүзәл Минһаҗев әниләрне геройлар үстерүчеләр дип атап, аларга җылы сүзләрен җиткерде. Шушы махсус хәрби операциядә катнашкан егетләребезнең әниләре, мин әйтер идем, герой әниләр. Алар инде чын геройлар үстерделәр бүгенге көндә. Безнең йокыбыз татлы булсын өчен, күкләребез тыныч булсын өчен, аларның балалары көнне төнгә ялгап хезмәт итәләр. Әниләрнең чыгышы видеороликлар, презентацияләр белән баетылган иде. Кичә Эльза Хисамиеваның әниләргә багышланган җырлары, китапханә хезмәткәрләренең шигырьләре белән үрелеп барды. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Район башлыгы Альберт Хуҗин Агромастер җитештерү компаниясе җитәкчесе Илгиз Исламов белән берлектә район поликлиникасы һәм үзәк хастаханәнең эшчәнлеге белән танышты. Илгиз Закиҗан улының хастаханәгә эшләгән изгелекләрен, хәйрия эшен санап кына бетәрлек түгел. Тулырак алдагы сюжетта. За последние годы наша больница пополнилась огромным количеством, очень большим количеством медицинского оборудования, в том числе это и компьютерный томограф, который у нас поступил по нацпроекту. Это вот у нас ультразвуковой аппарат экспертного класса, который нам подарил Исламов Ильгиз Зекянович. То новое оборудование, которое у нас поставлено, львиные доли из которых именно закуплены за счет средств Ильгиза Зекяновича. Новый аппарат у нас экспертного класса. Большое спасибо Ильгизу Закиевичу за такую возможность работать на таком аппарате, который повышает наши функциональные возможности, диагностические возможности. То есть мы очень рады. То есть это важно для нас, нашей профессии. Два Самсунга, но разница может быть небольшая. Әкренләп менә елдан-ел оборудование алабыз, булышабыз, нитәбез, тырышабыз. Менә шул больницада йөргәндә генә дә кайсы күрше, кайсы туган, кайсы дус урамга чыгасы икән, аның бөтене дә сезгә таныш. Ул бит Мөслим халкы, Мөслим кешесе. Тем более авыл җирендә без монда берсен-берсе беләләр. Әгәр ул кешегә булыша алсаң, кешегә ничектер җиңеләйтә алсаң, тормышын, сәламәтлеген рәтләргә булышып була икән, нигә булышмаска? Җирлегебез күрке матур гаиләләр. Күп балалы гаиләләр саны да елдан-ел арта бара. Мәшһүр шагыйрь юкка гына хатын-кызның бөтен матурлыгы әни булуда дип ассызыкламагандыр. Бу атнада район башлыгы 9-нчы балаларын алып кайткан Кинарскийлар һәм игезәк кызлары туган Ибраһимовлар гаиләләрендә булып кайтты. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Светлана һәм Феликс Кинарскийлар Мөслим районының хөрмәтле гаиләләренең берсе. 26 октябрьдә аларның 9-нчы балалары Ярослав туды. Гаиләне шатлыклы вакыйгалар белән тәбрик итәргә район башлыгы Альберт Хуҗин барды һәм күп балалы гаиләгә мактау грамотасы, истәлекле бүләк тапшырды. Күренеп тора сезнең мәхәббәт, күренеп тора балаларның тәрбия, менә бик матур Азат Музаевич сүзләр әйтте, шул хәтле эш күреп үскән балалар, тәрбияле, тату, бик матур балалар үстереп киләсез дип. Балалы булып, әти инде бик шатмын, алар беренче көнне дән үк инде шатланып көтеп алабыз. Инде озатканча хәтле инде озату дип әйтә, укуга җибәргәнчә хәтле инде. Укуга җибәргәч тагы бер шатланам, укырга кергәч шатланасың. Янасың инде өйләнеп кияүгә чыккач тагы бер шатланасың. Гаилә башлыгы Феликс Минзәлә урманчылыгында хезмәт куя. Хәләле Светлана, хуҗабикә. Балаларны тәрбияләүдә һәм гаилә традицияләрен ныгытуда күрсәткән хезмәтләре өчен 2021 елда Светлана дәүләт бүләге, Ана даны медале белән бүләкләнде. 2022 елда алар Мөслим районының иң яхшы гаиләсе буларак республика Рәисе белән очраштылар. Һәрбер бала үз ризыгы белән киләдер инде ул. Инде без һәрбер балага сөенәбез. Һәрберсе үз урынында, алай берсен дә артык сынмыйбыз. Безгә бик күңелле балалар барсы да җыелганда, барыбыз бергә булганда бик күңелле. Мин үземне теге шундый күп балалы дигәч, менә һәрберсе җыелганда алар юк та кебек. Олы уллары Эрнест инде үз гаиләләрен булдырган, бер яшьлек улы да бар. Ранель табиб булырга әзерләнә. Ангелина үз тормышын педагогика белән бәйләгән, укытучы булып эшли, читтән торып университетта укый. 29 декабрьдә кияүгә чыгарга җыена. Анжела Яр Чаллы шәһәренең педагогия университетында белем ала. Ратмир һәм Снежанна уку алдынгылары, төрле бәйге һәм олимпиада җиңүчеләре. Алты яшьлек Мирослав белән өч яшьлек Радель кечкенә энеләре Ярославка сөенеп туя алмыйлар. Кинарскийлар гаиләсе беркайчан да эшсез утырмый. Һәрбер эшне бергәләп башкаралар. Җәйгелектә күпләп утын әзерлиләр. Бу көнне район башлыгы Ләйсән һәм Илшат Ибраһимовларда да булды. Мактау грамотасы, истәлекле бүләк тапшырып, гаиләгә җылы теләкләрен җиткерде. Сабыегызга сәламәт һәм бәхетле үссеннәр, гаиләгезгә иминлек һәм матур киләчәк. Ибраһимовлар гаиләсендә дә зур шатлык. Илшат белән Ләйсән дүрт кызның яраткан әти-әниләре. 25 сентябрь көнне ир белән хатынның игезәкләре Аиша һәм Сәйдә якты дөньяга тәүге авазларын сала. Кыз сеңелләре тууга аеруча әтиләренең сөенечләре чиксез булган. Ну инде шатлык хисләре инде бу безгә көтелмәгәнчә булды инде. Инде яше дә бара. Яше дә барган саен инде өметләнмидерәк инде. Ну инде куанычлы инде. Башка әйтер сүз юк. Исән сау булсыннар, бәхетле булсыннар. Гаилә башлыгы Илшат озак вакыт Агромастер җитештерү компаниясендә хезмәт куя. Соңгы 5 елда ул Яр Чаллы шәһәрендәге Челны агроснаб предприятиесендә эшли. Тормыш иптәше Ләйсән декрет ялына кадәр Мөслим инженерлык челтәрләре җәмгыятендә кадрлар бүлеген җитәкләде. Дөресен генә әйткәндә, элегрәк уемда бар иде, бала алып кайтты, но игезәк балалар дип башыма да килмәгән иде. Аллаһ Тәгалә насыйп итте, ике игезәк бала бүләк итте безгә. Без инде моны бик нык көтеп алдык. Башта ике бала дигәч шаккаткан идек. Инде яңадан соң инде мин әйтәм, исән-имин, сау-сәламәт булып, табып, менә шулай кулга алып сөяргә язсын иде дигән теләкләр бар иде. Бик куандык. Беренче тапкыр гына бер генә шатлык түгел, бу икеләтә шатлык булды безнең өчен. Һәм ул беләсеңме ничек? Ул менә якын, нык якын. Менә мин үз балаларымны да яратам инде, ул балаларны. Шул хәтле сагынам мин аларны. Матур, тату гаиләләрдән бәхет нурлары бөркелә. Һәр гаиләгә сабыйларын тигезлектә, яратып, тәмләп кенә үстерергә насыйп булсын берүк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Сәламәтлек иң зур байлык. Инвалидлар ункөнлеге якынлашканда бу хакта ныграк уйланасың. Арабызда төрле кешеләр бар. Берәүләр юк сәбәпендә бар итеп, зарланырга яратса, икенчеләр тормышның һәр мизгеленнән тәм табып яшәргә ярата. Энҗене кояшлы кыз диләр. Алдагы сюжет Баланлы авылыннан. Баланлы авылында гомер итүче Энҗе Җиһаншинага 27 яшь. Карап торышка 8-9 яшь кенә бирерлек үзенә. Балаларча бер катлы, самими кызчык ул. Кунаклар килгәнне аеруча ярата. Песиләр бар, этләр бар, петеләр бар. Ялан ашатам аларны. Такларын ашатам. Пети беләм. Песиләр күп. Усымда эшлим, өйдә юам, кер юам, сосау юам мин. Бер вакытта да йөзеннән елмаю китмәгән кыз мәңгегә балачак илендә яшәп калган. Энҗе ачу, нәфрәт, хөсетлек һәм икейөзлелек кебек әйберләрнең нәрсә икәнен дә белми. Аның өчен дөнья якты кояш нурларыннан гына тора. Мин шигырь сөйлим мин, кыш баба сөйлим мин. Күп килсә кыш баба, мин сине каратам аларны. Әсәмне яздым мин. Уенчыклар менә, кафон, җыламын тыңлыйм. Яраттык, үстердек. Менә хәзер сөенеп кенә торам. Бөтен бабайларым үлде, бер үзем калдым. Хәзер ул миңа иптәш. Бөтен эшне эшли, булыша. Чирләгәндә су алып килә, чәй алып килә. Энҗе курчаклар белән уйнарга, бисердан төрле әйберләр ясарга ярата. Өйдәге гөлләргә су сибә, йортны җыештырырга булыша. Аш-су бүлмәсендә әнисе белән кайнашырга да ошый үзенә. Уенчык гитара, кечкенә гармунда көйләр чыгара. Моңланып, уйланып утырган Энҗе шул арада дөньясын онытып, башка шөгыльгә дә күчәргә мөмкин. Гәүдә белән генә аерылалар. Ну, болай нәрсә ул, математиканы белми инде, уку белми, укырга белми, калган эшләрне, башка ниләрне барсын да белә. Матур сөйләшә ул. Ул эшли, ул гел нитеп тора, гел эшләп тора, гел берәр нәрсә ясап тора. Чирләгәндә кырыннан китми. Димәк, инде сез Энҗене алып кайтканга сөенеп туя алмыйсыз? Әйе, сөенеп туя алмыйм мин хәзер. Миңа иптәш булды хәзер. Энҗе бик тере бала, бөтен нәрсә белән кызыксына. Даун синдромлы балалар кызыксынучан, ачык, аралашучан булалар бит. Авырып ятканда, чынаяк белән су алып китереп эчертерлек, ярату белән терелтерлек кешем бар янәшәмдә. Энҗемне алып кайтканга тамчы да үкенмим, ди Разыя апа. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашам. Ял көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен.